5 ел элек башлап җибәргән идек. Быел тагы дәвам итәргә уйладык. 5 ел элек бу эшләребезнең 82 комплект бәйләп тапшырган идек. Без ул вакытта 42 кеше катнашкан иде. Быел инде хайрагына кызларыбыз кияүгә дә чыкты. 34 кеше катнаштык. Менә шушындый җыелыкларны 171-не бәйләдек. Шапкалар 176 һәм 131 кием носки бәйләдек. Әле шушы эшләр арасында иң четереклесе шушы носкида. Шушы кичкенә носкины бәйләр өчен 28 генә күз җыела. Бик нечкә инде бу, ювелирный эш дип әйтергә була. Менә шулай итеп бәйләнелә. Бу барлык әйберләр җитлек мичә туган балалар өчен дип бәйләдек. Күңел җылларыбызны кушып. Исән сау шушы балалар безнең изге дугалар теләп бәйләгән әйберләребезне киеп үсеп, илебезгә кирәкле кешеләр булырга язсыннар.